Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген Татарстанда бер юлы берничә җитди коммуналь авария булды. Чистайда 30 меңнән артык кеше һәм дистәләрчә социаль корылма, балалар бакчасы һәм мәктәпләр сусыз калды. Казанның Ибраһимов проспектында 3 көн эчендә икенче тапкыр труба тишелә. 12 йорт сусыз. Гвардия белән Гадел Кутуй урамнары чатында һәм Читаев урамында да шундый ук хәл. Кышның соңгы атнасы ни өчен коммуналь өлкә өчен шундый катлаулы булды? Фәйрүзә Мәҗитова. Бу төнне ярты Чистай сусыз чыккан. 30 меңнән артык кешенең фатирына су килмәгән. Бу 2 ай эчендә икенче зур авария ди монда яшәүчеләр. Частенько вот су булмый. Безнең кое бар бакчада. Кыйдан алабыз. Шәһәргә суны көндезге бердә генә бирделәр. Узган гасыр уртасында куелган су трубасы тишелгән. Тик каян тишелгәнен генә ачыклый алмаганнар. Водоканалда әйтүләренчә, аварияләр кышта җәйдә булып тора. Ежегодно на этом участке аварии случается. Бу участокта ел сайын авария була, трубаларны алыштырырга кирәк. Тик алыштырыр өчен шәһәр халкының яртысын ким дигәндә бер атнага сусыз калдырырга туры киләчәк. Моңа халык риза булмаячак, акчасын да табар идек. Район хакимиятендә бу проблеманы беләләр, тик трубаны алыштыра алмаганнар. Бер яктан водоканал шәхси оешма, икенче яктан акча җитми. Есть обращение к президенту. Президентка мөрәҗәгать иттек, ул хуплады. Финанслар көтәбез, проект эше бара, 3 еллык программа эшләнгән. Казанның Мәскәү районында да шуңа охшаш хәл. Краннан агып тормаса, һәр тамчысы кадерле ди Асия Зәкиева. Су жугында шияк белән ташыйбыз инде, нишсең инде. Ибраһимов урамындагы 12 йортны сулы итүче труба моннан 3 көнлек бер шартлаган иде инде. Кичә кич ясап кына бетерделәр. Бүген иртәнгә тагын шул ук хәл. Неприятная ситуация, мы же все-таки оплачиваем деньги. Авыр хәл бу. Без бит су өчен түлибез, шуңа күрә черек трубаларны яңага алыштырсыннар иде. Труба 2 көн элек шартлаган җирдән тишелгән. Бүген бу урында кабат водоканал хезмәткәрләре эшләде. Работы ведутся непрерывно. Эш туктап тормый. Бу ремонт эшләре тагын да күбрәк халык сусыз калмасын өчен кирәк. Бүген кич эшне бетерергә уйлыйбыз. Авария сәбәбе трубаларның искергән булуы. Монысы Юдины бистәсе 243-нче балалар бакчасы су булмасы сәбәпле икенче көн балаларны кабул итә алмый. У нас на территории аварии не произошло. Балалар бакчасы территориясендә бернинди авария булмады. Водоканал икенче көн рәттән ремонт эшләре алып бара. Трок коммуналь хуҗалыгы тармагындагы бу проблемаларны бер ай элек төзелеш министрлыгы коллегиясендә атаган иделәр. Трубаларның 3тән 1 тузган. Кичә Казан Думасы сессиясендә президент бу өлкәдә акча кызганырга ярамый диде. Особенно этот год показал, что износ коммунальных сетей, у нас достаточно много случаев по тепловодам, по водоводам. Инвестиционной составляющей не хватает. Если мы не будем заниматься восстановительным ремонтом, модернизацией, конечно, эта тема, она всегда будет серьезной. Җыллык сезоны башланганнан алып республикада меңнән артык зур һәм кечкенә аварияләр булган. Күбесе су трубалары тишелүдән килеп чыга. Фәйрүзә Мәҗитова, Салават Мөхәммәдуллин, Дмитрий Аренин, Айгөл Бәдретдинова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан президенты бүген М12 трассасы төзеләчәк җирләрне карады һәм Идел аша салыначак яңа күпер урынында киңәшмә уздырды. Автомобиль юлының 7 һәм 8 участоклары безнең республика территориясеннән 5 район аша уза. Рөстәм Миңнеханов башта бу урыннарны вертолеттан өстән карап узды, соңрак киңәшмә барышында район башлыкларыннан кайбер мөрәҗәгатьләр дә булды. Президент нинди йөкләмәләр бирә? Тулырак Гөлнә Сайфетдинова. Барлык мәсьәләләрне уртага салып сөйләшә башлаганчы, яңа юл узачак районнарны Рөстәм Миңнеханов өстән күзәтә. М12, Апас, Кайбыш, Югарыслан, Лаиш һәм Питрәч районнары аша узачак. Республика буйлап 142 чакрым. Эш барышы турында киңәшмәне Югарыслан районы мәйданында уздырдылар. Подготовительные работы у нас запланировано завершить в феврале по этапу 7 ноября и в июне 2021 года 8.2 этап. Министр Фәрит Хәнифов әйтүенчә, конкурс нәтиҗәсендә зур проектның 7-8 этапларында эшләячәк подрядчылар ачыкланган. Бу федераль оешмалар, Автодор һәм Трансстрой механизация. Хәзер алар үз участокларында әзерлек алып бара. Вакытлыча юл өчен плитәләр, яктырткыч баганалар урнаштыралар. Идел аша салыначак күпер урынында да инженер-геологик тикшеренүләр дәвам итә. Основные работы по проектно-сметной документации завершены. Проект-смета документлары буенча төп эшләр тәмамлана, экспертиза нәтиҗәләре август аенда алыначак. Рөстәм Миңнеханов төзелешне алып барганда төбәк юлларының хәзерге торышын исәпкә алу мөһимлеген игътибар итте. Алар яраксыз хәлгә килергә тиеш түгел. Шулай ук трассаны эшләп бетергәч, бу юлларны нормативларга туры китерергә кирәк. Такой объект построить, это очень серьезная задача. Но ничего. Поэтому никаких задержек. Все, что нужно,
графики по республике, чтобы все графики были недельный график, месячный график, квартальный график. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, ил җитәкчелеге тарафыннан М12 автоюлын 3 ел эчендә тапшыру бурычы куелган. Төзүчеләргә, район башлыкларына һәм тармак министрлыклары җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, президент төзелешне график буенча алып баруны катгый күзәтергә өндәде. Никаких сбоев не должно быть. Вот глава здесь, это объект, эта дорога нужна нам. Юл узачак район башлыкларыннан өстәмә инфраструктура булдыру буенча мөрәҗәгатьләр дә алына. Президент профильле министрлыкларга бу мәсьәләләрне өйрәнергә кушты. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан районларында авыл хуҗалыгы продукциясен һәм чимал әзерләү күләмен арттырырга. Әлегә бу система 13 районда бөтенләй оештырылмаган. Бүген Рөстәм Миңнеханов Республика кулланучылар җәмгыятенең еллык утырышында әлеге мәсьәләне шишу бурычын куйды. Тиздән туристларны каршы алучы һәм аларга хезмәт күрсәтүче белгечләргә дә кытлык бетәргә тиеш, чөнки хәзер бу өлкәдә эшләүче хезмәткәрләрне кунакчыллык мәктәбендә әзерли башлыйлар. Бүген Казан кооператив институтында халыкара кунакчылык мәктәбе ачылды. Яшьләр заманча 8 лабораторияда шөгыльләнә алачак. Монда нинди белем бирәчәкләр, Рөстәм Миңнехановка күрсәттеләр. Тәҗрибәле белгечләрне авылларда да зарыгып көтәләр. Бүген җирле районлар җитештергән сый нигъмәтләрне күргәзмәдә күрергә мөмкин иде. А вот это соответствует килограмму картошки стоит 80 рублей. Сельское население не будет вот этого. Пандемия кулланучылар җәмгыятьләре эшенә дә үз йогынтысын ясаган. Сату алу кими, чимал әзерләү урыннары вакытлыча эшләми, ләкин халыктан алдан заказ алып эшләү нәтиҗәсендә керем күләмен саклап калалар. Мондый киңәшмәләрне вакыйсы режимында үткәрү җәмгыятьләрнең эшчәнлеген күтәрүгә йогынты ясады. Һәм шуңа бәйле рәвештә кабул итә торган карарларның оперативлыгына этәргеч булдылар. Мара районы кулланучылары җитештергән азык-төлек белән Россия төбәкләре кызыксына башлаган. Беренче партия Мәскәүгә китә. Анда безнең китте пельмень и тушенка основной. И лимонад та китте. Ну, карарбыз инде. Пока кеше карап карамыйча, объемы аз гына була инде, андан соң үсеп китә инде ул шоса. Барлык районнарда шулай тырышып эшлиме? Бүген әлеге мәсьәләне Рөстәм Миңнеханов катнашында узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Президент авыл хуҗалыгы продукциясе һәм чимал әзерләү күләмен арттыруны аерым контрольгә алуны таләп итә. 13 районда ул әлегә бөтенләй оештырылмаган. Я когда работал, мы перерабатывали, производили то, что у вас, это вообще это детский сад. Значит, и то у вас на 45% загружено. 45% загрузки, это значит то, что эти объекты у вас убыточные, людям зарплату надо платить, надо загружать все перерабатывающие мощности, создавать, продвигать эту продукцию. Кооперативларның тагын бер максаты кичкенә авылларда яшәүчеләрне иң кирәкле яраклар белән тәэмин итү. Моның өчен авылларга менә шушындай махсус машиналар йөри һәм әле ел ахырына хәтле 16 махсус кибет ачылуы көтелә. Если сельский труженик будет знать, что его продукцию купит, Әгәр дә ул кешесе ул җитештергән азык-төлекне килешенгән бәядән сатып алуларын белсә, күпкә тынычлап һәм тагын да тырышып эшләячәк. Киңәшмә ахырында Татарстан, Россия кулланучылар җәмгыятьләре берлеге һәм Республика кооперация оешмалары берлеге арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Руслан Сындинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Башкаланың Мәүлитов урамындагы шәхси балалар бакчасын бүген прокуратура һәм Роспотребнадзор тикшерә башлады. Алар монда социаль челтәрләрдә чыккан язма изеннән килә. Язманың авторы Гөлнас Нигъмәтуллина әлеге бакчага йөргән баласын елагач башкалардан айырып үзен генә бүлмәдә бикләп тотулары, әллә ничә тапкыр киенеп шишенергә мәҗбүр итүләре турында язып чыккан. Бу вакыйга узган елның октябрендә ук булса да, хәзер генә ачыла. Вакыйганың ишенә Чулпан Касыймова чыгарга тырышты. Даже в туалет идет, боится. Улының шулай куркып калуына шәхси балалар бакчасындагы хәл сәбәпче ди Гөлназ Нигъмәтуллина. Ул 3 яшьлек улын монда берничә ай йөртә. Моннан кайткач, улы әтисе белән әнисен бакча уенын уйнатып, аларны бүлмәдә ачкыч белән бикләп калдыра башлый. Янәсе бакчага китергәч, аны да шулай бикләп тотканнар. Гөлназ Нигъмәтуллина әйтүенчә, улы аңа бакчага барасы килмәвен, аны берничә тапкыр киенеп шишенергә мәҗбүр итүләрен, ашатмауларын сөйли. Без алдык индешкә няняны. Ул садикта эшләде 1 ел. Ул инде сөйләде, ул безне чынлап яптылар, ул елады. Был ли факт, что ребенка закрывали, когда, то есть администрация, сотрудники закрывали?
Нет. Бүген балалар бакчасына прокурор килде. Монда ук Гөлназга шушы хәлне сөйләгән кеше тәрбияче Альбина Гарифуллинаны да чакырганнар. Альбина монда ел ярым эшләгән, 23 декабрьдә эштән китә. Бүген мондый хәлнең булганы юк дип белдерде. Выходили, вот, играли. Без аны илагач башка бүлмәгә алып чыга идек. Тынычландыру өчен уеннар уйнаттык. Башка балалар ишетмәсен дип ишекне ябарга туры килә иде. Бәлки шуңа үземне генә калдырдылар дип әйткәндер. Берничә көн элек Гөлназ Нигъматуллина бу бакчадагы хәл турында интернетка язы белән. Анда ул ашарга пешерүчеләрнең көндәлек азык-төлек калдыкларын ташламауларында ассызыклый. Аны катырып янәсе башка ризык әзерләү өчен тотканнар. Аена 28 мең түлибез дип яза ул. Бүген әлеге хәлне ачыклау өчен бакчага прокуратура белән бергә Роспотребнадзор хезмәткәрләре дә килде. Балалар бакчасы җитәкчелеге бүген безнең белән аралашудан баш тартты. Алар Мәскәүдәге бакчалар шелтәренең Казандагы филиалы. Шуңа күрә алар ризалык бирмичә сөйләмим ди. Менә аларның Инстаграмдагы аңлатмасы. Без чыннан да көндәлек азык-төлек калдыкларын җыябыз, ләкин аны башка ризык әзерләү өчен тотмыйбыз. Хезмәткәрләр этләргә дип алып китә. Бу бакчага 54 бала йөри. Башка ата-аналар әлеге мәктәпкәчә белем бирү үзәгеннән канагать диләр. Мы в любое время можем открыть. Без телефоныбызга махсус кушымта урнаштырдык. Балаларыбыз бакчадан нишләгәнен камералардан күзәтеп торабыз. Мондый вакыйга булганы юк. Минем кызымны да беренче көннәрдә коридорга алып чыгып тынычландыралар иде. Хәзер балалар бакчасында эшләгән һәм эшләүче барлык хезмәткәрләрне һәм ата-аналарны сораштырачаклар. Устанавливаем обстоятельства. Социаль шелтәрдә язылган барлык гаепләүләрнең нигезлеме, нигезсезме икәнен тикшерәчәкбез. Әгәр бала хокуклары һәм башка закон бузулар ачыкланса, чара күреләчәк. Ул очракта материалларны тикшерү комитетына җибәрәчәкбез. Нигъматуллина шикаяты буенча әлегә тикшерү эшләре дәвам итә. Балалар бакчасы гадәти режимда эшли. Бу вакыйгадан соң бер ата-ана да балалар бакчасы белән килешүне измәгән. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанга Азия, Европа һәм Россиядән 150 таракаль хирург җыелды. Бу аларның пандемиядан соң тәүге очрашуы. Ел сайын үткәрелә торган симпозиум быел биопсияны операциясез башкару һәм күкрәк читлеге сөякләрен турайту ысулларын өйрәнүгә багышлана. Шул рәвешле Татарстан хирурглары крия биопсияны үзләштерүгә аерым игътибар юнәлтәчәк. Уникаль операцияләрне Алия Хайретдинова да күреп кайтты. Пришлось вот таким образом побывать в Казани. Ирина Седова Казанга Ярославльдан килгән. Август айында ул коронавирус белән авырый. Үпкәләрен томография аша тикшергәч, табиблар саркодиоз диагнозы куя. Туган шәһәрендә аңа бронхоскопия тәкъдим иткәннәр. Бу гадәти операция дигән сүз. Ирина баш тарта һәм Казанга юл тота. Иртәгә аңа үпкәгә операциясыз биопсия ясалачак. Надеюсь, что все будет хорошо. Барда яхшы булыр дип ышанам. Яңа сул белгечләре дә үз һөнәрләренең осталары. Бераз куркыта әлбәттә, әмма яхшыга юрыйк. Казан табибларына бу уникаль операцияны бүген Мәскәү пульмонологы күрсәтә. Алар 2 ел эчендә шундый 150 операция ясаган. Яңа ысулны Санкт-Петербургта, Уралда кулланалар, чиратта Татарстан. Элек үпкә кисәкчәсен алыр өчен операция кирәк булса, хәзер аны бугаздан кирип торба аша алалар. Мы зараз можем гадәти биопсиядан аермалы буларак криобиопсия вакытында үпкәдән 8-10 тапкырга зуррак кисәкчә алабыз. Авыруга да кабаттан бу процедураны узасы калмый. Барысы бер юл эшләнә. Монда исә тагын бер уникаль операция бара. Яшь егетнең күкрәк сөякләрен турайталар. Бу операцияны Республика клиник хастаханәсе табиблары ясый. Аңа 1 сәгать вакыт кирәк. 14 яшьлек егеткә операция ясыйлар. Аның тумыштан күкрәк читлегенең формасы дөрес түгел. Бу авыру күп кенә проблемалар китереп чыгара. Йөргәндә тын кысыла, физик күнегүләрне башкарып булмый. Операция вакытында күкрәк читлегенә титаннан махсус пластина куела. Әлегә Татарстанда елына шундый 15 операция ясыйлар. Без үзебез камилләштергән ысулны кулланабыз. Беренчедән бу күкрәк читлеген дөрес формага кайтара, икенчедән дәвалау вакыты кыскара. Таракаль хирургларның белем бирү симпозиумы 3 көн дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә Казан табиблары күкрәк читлегенә 3, үпкәгә 4 операция ясаячак. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов Мәскәүдә Кыргызстан президенты Садыр Жапаров белән очрашты. Алар хезмәттәшлек итү турында сөйләшә. Садыр Жапаров быелның гыйнварында президент булып сайланды. Рөстәм Миннеханов аны вазифаларына керешү белән котлый, Татарстанга чакыра, электрон хөкүмәт, белем бирү, инфраструктура проектларын гамәлгә ашыруда тәҗрибә уртаклашу өчен эшче төркем булдырырга да тәкъдим иттеләр. Садыр Жапаров белдергәнчә, алар Татарстан уңышларын һәрчак зур кызыксыну белән күзәтә. Кыргызстан президенты Россиягә эшлекле сәфәр белән килде. Кичә ул ил президенты Владимир Путин белән дә очрашкан иде. Спасибо вам, что прилетели из Татарстана для того, чтобы встречаться со мной здесь в Москве. У нас очень много проектов больших, которые мы можем совместно реализовать. Республика Татарстан, как один из
субъектов нашей страны, ближайший друг Кыргызстана, всегда готов быть рядом, и мы очень заинтересованы в наших контактах. Абу-Дабиның варислы принцы Мөхәммәд ибн Зәид Татарстанга 3 эшче төркем җибәргән ниятли. Ул бу хакта Татарстан президенты белән аралашу вакытында белдерә. Шырашу узган елларда Рөстәм Миңнехановның әмирлекләргә эш сәфәре вакытында узды. Президентның матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова әйткәнчә, 3 төркем 3 юнәлеш буенча эшләячәк. Беренчесе азык-төлек һәм авыл хуҗалыгы, икенчесе сәнәгать җитештерүе, тагын берсе төзелештә хезмәттәшлек мөмкинлекләрен өйрәнәчәк. Лениногорский районында халык саны кими, табибларга кытлык бар, хуҗалыкларда терлекне азрак асрый башлаганнар. Бүген монда узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясадылар. Утырышта Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Район социаль-икътисади үсеш буенча 9 баскычка түбән тәгәрәгән. Хәзер ул 21нче урында. Терлек саны 1 ел эчендә 3000 башка кимегән. Сетсау буенча да күрсәткечләр төшә. Хәлне үзгәртер өчен мөмкинлек бар ди парламент башлыгы һәм дәүләт ярдәменнән киңрәк файдаланырга киңәш итә. Фәрит Мөхәммәтшин балалар хастаханәсе ачылышында да катнашты. Там не хватает кадров, узких специалистов. Надо будет посмотреть, как их начинить, подтянуть. Рогат Великдер сказал, что мы жилье будем вводить, и там предусматриваем жилье. Может быть, где-то и даже привлечь со стороны откуда-то людей, которые из-за жилья приедут и будут работать в этой поликлинике. Дәресләрне рус телендә алып барып, татарча тәрбия биреп кенә туган телне саклап буламы? Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү буенча комиссия бүген шул хакта җыелып сөйләште. Комиссия вәкилләре Теләче районына җыелды. Юктан түгел, Казан арты районнарына нинди яңа бурычлар куелды? Рания Абдрахманова тулырак. Милли гореф-гадәтләрне җыр бию аша өйрәтү, дәресләрдә мультфильмнарны татар теленә күчерү, сүзләрне истә калдыру өчен төрле уеннар уйнау. Теләчедәге бердән-бер мәктәптә укучыларга тел өйрәтү өчен бөтен алымнар файдаланыла. Татар теле һәм инглиз теленең охшашлыклары бик күп. Әйтик, аваз бар системасы, шулай бит. Культурабыз. Тел өйрәнергә зур мөмкинлек бирүче тагын бер урын китапханә. Алда нишлисез менә хәзер? Хәзер менә безнең китапханә безнең яңадан 2 зур конкурсыбыз бар. Теләче районы китапханәләрендә бүген 230 мең дәнә китап бар һәм аларның яртысы диярлек татар басмалары. Үзәк китапханәдә дә мисал өчен заманча басмаларда совет прозасы да бар. Мәгариф тармагында да, мәдәният оешмаларында да Теләчедән үрнәк алыр тәҗрибә бар, һәм проблемалар да юк түгел. Әйтик, район үзәгендәге 5 беренче сыйныфның 5-се дә барлык фәннәрне рус телендә укый. Киләчәктә татар балалары татарча укый торган 2 сыйныф булдыру бурычы куелды. Проблемалар безнең мәгариф учреждениеләрендә әтияниләр белән эшләү. Алар инде балалар бакчаларына тәрбиягә биргән вакытта да, мәктәпкә балаларны биргән вакытта да күбрәк рус телендә тәрбия һәм рус телендә белем бирүне максат итеп куялар. Бу очракта хәтта татар телендә тәрбия һәм татар телендә белем бирсәң дә, минемчә, баланың инде аның үсеше тоткарламый, ул хәтта күбрәк сәләтле һәм тормыш өчен отышлырак булачак киләчәктә. Әлеге фикерне иң беренче чиратта әтияниләргә җиткерергә кирәк дип саный комиссия рәисе. Ярты ел элек Казан арты районнарына куйган бурычлар өлешчә үтәлгәндә. Әйтик, Биектауда былтыр татарча укучы бер класста булмаган, быел 21 беренче сыйныфның 4-се татар телендә белем ала. Теләче районыннан Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Турецкие ткани по суперценам. Портьерный салон «Фиерия». Тукая 58. Әтиянегезне, якын кардәшегезне ничек сөйсәгез, милләтегезне дә шулай сөегез. Милләтегез өчен хезмәт итүне җаныгызга зур табыш дип санагыз. Халыкка хезмәт итү, дәүләткә дә хезмәт итү булыр. Ризаэддин Фәхретдин. Находка объявляет месяц Черной пятницы на консервированную продукцию. Зеленый горошек 21,99, маслины без косточки 39,99, щи из свежей капусты 500 грамм 35,99. Только до 28 февраля 2021 года. Подробности у продавцов. Будь подвижным, энергичным с гелем «Активист». Двигайся легко, свободно с гелем «Активист». С гелем «Активист» в активную жизнь. Ноги прочь! Мы же все пропустим!
Отпусти! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Шубный фестиваль в Казани. Огромный выбор шуб, честная рассрочка, выгодный обмен старой шубы на новую. С 24 февраля по 8 марта. Казанская ярмарка. Хызмат хокы кимеде. Кредит түлә булмый. Банкрот центрга шалтыратырга вакыт. Белкада елның бірінші түбән бәяләре бартык февраль озағына қадар шешкі, мутон, тейди һәм бошқа тіртунларға 50%-қа қадар тошлама. Белка, Татарстан урамы 7-нче йорт. Гастроли ансамбля танца «Казань» по городам Татарстана с 21 по 26 марта с программой «Танцы народов мира». Күңел берлән сиян бәхтен татарның, күрергә җанлылык вакытын татарның, татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә чын татармын. Габдулла Тукай. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча җөмһүрияте безгә җылы һава массалары үтеп керә башлады. Температуралар күтәрелә һәм явым-төшемнәр көтелә. Көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда көн дәвамында кар явып торачак, 15 градус салкын. Көнчыгыштан Түбән Кама, Яршалым, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура 13 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелеевскида урыны белән кар 14 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта аязучан болытлы һава урыны белән кар 13 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә явым-төшемнәр 10 градуска кадәр суыта. Чистай Нурладымады Чирмешәндә аязучан болытлы һава кар 12 градуска кадәр салкын. Төнлә республикабызда 21 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау, сак булыгыз. Варикоздан бөтенлеге авыртусыз тиз котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы нет лазер хирургия клиникасына мөрәҗәгать итегез. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Скидка на лазерное лечение до 20%. 212 20 40. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника. Снова направляют на операцию. Что делать? В «Доктор Ост» вместо хирурга роботы помогают избавиться от грыжи без операции. Приходите в «Доктор Ост». Убедитесь, вернуться к жизни без боли просто. Прямо сейчас запишитесь на прием в «Доктор Ост» за полцены. Доктор Ост федераль шелтернең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Мәркәзебез Казанда болытлы, кар явачак, көндез 10-12 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Җирнең магнит кырым тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.